Танылган язучы, 20-нче йөз башында татар яңарыш әдәбиятына нигез салучы, публицист, журналист, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Гаяз Исхакый, Мөхәммәд Гаяз Гыйләҗетдин улы Исхаков 1878 елның 22 февралендә Казан губернасы Чистай өязенең Яуширмә авылында мулла гаиләсендә дөньяга килә. Кечкенәдән укуга сәләтле, кызыксынучан булуы белән аерылып тора. 12 yaşına kadar әтисе мәдрәсәсендә, соңрак Чистай һәм Казанның Касимия мәдрәсәләрендә белем ала. 1898-1902 елларда Казан татар укытучылар мәктәбендә укыганда рус һәм Көнбатыш Европа мәдәни казанышлары белән кызыксына башлый. Пушкинның Капитан кызы, Гогольның Борынгы алпавытлар әсәрләрен тәрҗемә итә. 1896 елда аның беренче әсәре Тәгаллимдә сәгадәт хикәясе басылып чыга һәм уңыш казана. Укытучылар мәктәбен тәмамлаганнан соң Гаяз Исхакый Оренбургка китеп, атаклы Хөсәйния мәдрәсәсендә география һәм тарих фәннәрен укыта. 1903 елда университетка укырга керү нияте белән Казанга кайта, әмма әтисенең күзләрен кинәт начараю сәбәпле туган авылында имам вазифасын үз өстенә алырга мәҗбүр була. 1904 елда янә Казанга килә. Шул чордан башлап үзен тулысынча иҗтимагый, сәяси һәм әдәби эшчәнлеккә багышлый. Беренче рус революциясе елларында Гаяз Исхакый сәяси көрәшкә кушыла. Милли хәрәкәттә актив катнаша. Шәкертләрнең Бирек исемле яшерен оешмасын төзи. 1905 елда бөтен Россия мөселманнарының беренче корылтаенда социалистлар төркемен Казанда татар яшьләренең хөррият җәмгыятен җитәкли. Татар эсерларының Таңчылар төркемен оештыра. Таң йолдызы, Тавыш, Таң маҗмугасы газеталарының мөхәррире була. Революцион эшчәнлеге, хөкүмәткә каршы ясаган чыгышлары өчен 18 тапкыр кулга алына. Чистай, Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург төрмәләрендә утыра. Архангельск губернасына сөргенгә озатыла. 1909-11 елларда 2 тапкыр сөргеннән качып Төркиягә барып чыга. Анда әдәби иҗат белән шөгыльләнә. Газеталарга языша. 1917 елга февраль революциясен хуплап каршылый. Вакытлы хөкүмәтнең милли сәясәтен яклап чыга. Бөтен Россия мөселманнарының беренче съездында Гаяз Исхакый Идел буе һәм Урал төрки татарлары өчен милли мәдәни автономия, Идел-Урал штаты төзү фикерен алга сөрә. Гаяз Исхакый Совет хакимиятен кабул итмәй. Большевиклар зәрлекләүеннән качып, Сибир һәм Ирак көнчыгыш аша Европага китә. Парижда, Берлинда 1925 елдан Төркиядә яши. 1933-36 елларда Гаяз Исхакый Ирак көнчыгыш илләре буйлап сәяхәт кыла. Кытай, Маньчжурия, Корея, Япониядә яшәгән татарларны берләштерү, Мугден конгрессын оештыру һәм үткәрү, Ирак көнчыгыш Идел-Урал төрки татар дини милли мәркәзен төзү буенча зур эш алып бара. Bizning ilimiz Idil-Ural dünyanın en bay illerinden birisidir. Anın toprağı bik üzlü bulganga, İdil boyunun buğdayı, burayı, arışı, sulusu, bırçağı bik topluklu bular. Anın kuyaşı bik rahimli bulganga, dilegi, karlıganı, kura dilegi, alması. Bik hoş isli, anın kavunu, karbuzu bik tatlı bular. İlimizde İdil, Sulpan İdili, Ak İdil atlarında bik zor sular suğaralar. Гаяз Исхакый үзеннән соң бай әдәби мирас калдырган әдип. Иҗатының башлангыч чорында ук ул прозаик, драматург, публицист буларак таныла. Кәләпүшче кыз повесте, 3 хатын белән тормыш пьесасы авторга язучы буларак танылу алып килә. Язучының үз иҗатында гына түгел, 20-нче йөз башы татар иҗтимагый һәм әдәби тормышында да зур вакыйга булган 200 елдан соң инкыйраз антиутопиясе әдипнең забандашларын гына уятып калмый, гасырдан артык вакыт узгач та уйландыра, бәлки ныграк та уйландырадыр. 20-нче йөз татар иҗтимагый һәм рухи тормыш манзарасы бүтән тулылыгында Исхакыйның тормышмы бу, Тиләнче кыз һәм тәмамланмаган Мулла бабай романнарында гәүдәләнә. Гаяз Исхакыйның 19-нчы гасырда татарларны көчләп чукындыруга багышланган Зөләйха пьесасы исә татар мәдәни тормышының 1917 елның февралыннан соңгы иң
зур вакыйгасы буларак кабул ителә. Мөхаҗирлек дәврендә язылган публицистик һәм әдәби әсәрләрнең төп темасын татар халкының колониаль бәйлелеккә эләгүе, сугышлар, инкыйлаби тетрәнүләр, көчләп руслаштыру, Совет хакимиятының дошманы дип игълан ителгән милли зыяларны һәм руханиларны юк итү нәтиҗәсендә туган зур тарихи фаҗига тәшкил итә. Татар халкының милли дәүләтчелеге мәсьәләсенә багышланган Идел-Урал хезмәте аның татар, рус, француз, япон, инглиз, поляк телләренә тәрҗемәләре аерым әһәмияткә ия. Әдип шулай ук әдәбият тарихы, әдәби тәнкыйть, журналистика өлкәсендә тирән эз калдыра. 1928-1945 еллар арасында Берлин, Варшава, Мугденда Милли юл, Яңа Милли юл журналларын, Милли байрак газетасын нәшр итә. Гаяз Исхакый 1954 елның 22 июлендә Анкара шәһәрендә вафат була. Васияте буенча Истанбул шәһәренең Әдернә капы зиратына җирләнә. Совет хакимияте елларында эмигрант язучы һәм халык дошманы дип тамгаланган Исхакыйның әсәрләре онытылуга дучар ителә. 1980 еллар ахырында аның иҗаты халыкка кире кайтарыла. Татарстан китап нәшриятында әсәрләрнең 8 томлыгы басылып чыга. Пьесалар сәхнәгә куела. 2005 елда Казандагы Рамай киностудиясендә Зөләйха пьесасы нигезендә фильм төшерелә. 1991 елда Татарстан Республикасы Язучылар берлегенең Гаяз Исхакый исемендәге премиясе булдырыла. 1993 елда Чистай районы Яушермә авылында Гаяз Исхакый исемендәге тарихи мемориаль һәм этнографик музей ачыла. Азнакай, Чистай, Казан шәһәрләрендә, Сарман район үзәгендә аның исемен йөрткән урамнар бар.